Язмышларның иң оста авторы Аллаһ Тәгалә. Ә кешеләр исә әлеге романны язганда ярдәмчеләр генә. Бу романның бәхетлеме, бәхетсез булуы кешеләрнең гамәлләреннән, уй-фикерләреннән, аларның яшәү рәвешеннән тора дигән. Бу фикер белән килешмичә мөмкин түгел. Бәлкем сез дә килешерсез, бәлкем килешмәссез дә. Һәм бу темага әңгәмә кырыр өчен һәм сезнең өчен бик тә таныш булган шәхесне без бүген кунакка чакырдык. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның атказанган артисты. Татар җыр сәнгатендә бигрәк тә яшь буын арасында үзенең көчле, кабатланмас тавышы белән аерылып торган җырчы Алинә Шәрипҗанова бүген бездә кунакта. Сәлам, Алинә. Саулармысыз, дуслар? Сәлам, Замира. Сәлам, сине күрүебезгә бик шатбыз. Менә тапшыру барышында чыннан да нишләптер шушы фикер минем башыма килде. Син килешәсеңме? Кешеләрнең үз тормыш романнарын язганда ярдәмчеләр булуын, кешеләрнең ниндидер гамәлләреннән аның тормышы барлыкка килә. Һәм күкләр ни язылган дип ышанып утырга гына ярамый дигән фикер белән килешәсеңме? Ничек әйтәләр инде, барысы Алла Тәгаләнең кулында. Әмма дә ләкин кеше дә тырышырга тиеш, минемчә. Ул романды бер җөмләнең үз кулы белән язарга. Шуңа күрә кешедән күп тора, тырышлыгыннан күп тора, самодисциплина дигән әйбер бар. Менә синең тормыш романың кайчан башлана? Син кайчан дөньяга килдең? Тууда әлбәттә. Кайда дөньяга килдең? Син кайсы яктан? Мин кичкенә шәһәрдә, ул Ершов шәһәре дигән Ершов? Ершов. Саратов өлкәсе. Безнең гаиләбез дә ничектер татар тамырларын сакланып, шул татар җырларын яратып, безне минем әнем Радик белән энекәшем үстерделәр ничектер. Әти, әби, әнием Любовь Анатольевна үзе урыс. Урыс милләтеннән. Урыс милләтеннән. Ул урыс гына түгел, аның Украина каны да бар. Белоруссия каны да бар, Польша каны да бар. Шуңа күрә минем гремучий смесь дип әйтергә була. Шулай әйтергә була. Әтиең татар. Әтиең чисто татар, безнең янда бик күп татар авыллары бик күп. Саратов өлкәсендә Пенза, Самара, Саратов, шул Поволжье дигән Идел буйлап безнең татарлар бик күп яши. Һәм бәләки чактан без татар авылына барып, безнең Асинов гай дигән бар бер авыл. Анда кичкенә үзен теге елгасы бар. Кеше үзен дигән. Үзеннән башландымы соң ул исем белмим каян теге башы. Әмма дә ләкин менә шундый матур җир, елгасы да, буйлары да, кырлары да бар. Анда бит степной ягы, бит степ ягы. Урманнар юк. Урманнар юк. Кыр ягы. Ул Казакстанга якынрак. Шуңа күрә мин ничектер инде татар телен бәлки чактан яратып. Бу гышнан да гаҗәп. Татар гаиләләрендә дә татарча белми балалар. Ул катнаш гаилә дип. Әле синең әнинең бит татарча сөйләшмәгәндер, русча сөйләшми. Ул әле сөйләшә башлады инде, балалар белән татар теле укытабыз бит. Шуңа күрә татар теле дәреслеген бергә ясыйбыз инде. Һәм ничек менә шулай син татар телен өйрәнеп үстең? Барбер бала күбрәк әни белән мөгамәләдә, һәм әни йогынтысы күбрәк балага. Нишләптер менә син татар телен белеп үскәнсең? Аның өчен әнигә зур рәхмәт әйтмәк идем. Шулаймы? Чөнки ул хөрмәттән тора. Әтине бигрәк яраткандыр инде әни. Ул бит шундый сөйкемле, озын буйлы, зәңгәр күзле, кара чәчле егет булган. Яшакта. Әтиең. Наил. Шундый Наил. Гармунда ойнаган. Мин моны күрмәдем әле ул шулай сөйләгән. Һәм яш чакта аның бүтән кызлар инде аның артыннан инде йөргәндер. Һәм әмма дә ләкин ул Анатольевнаны сайлаган, чөнки Анатольевнаның тавышы бик матур иде. Әтиебез оештырган коллективына, теге вокаль-инструменталь ансамбльләр күп иде. Әлеге агитбригадалар бик күп иде. Комсомол линиясы буенча инде. Менә хәзер оештырган коллективына җырчы солисткасы кирәге. Шунан теге кастинг хәзер дип атала бул. Шулай кимдер әйткән, менә бусы дип матур җырлый.
Әнеңді көрсеткен. Шулай шақырған, әйе, бірге теге комсомольцы, добровольцы деп шундай жырлап ергеннәр һәм бірге менә шундай гаилә, хәзер инде бер гаилә безгә дә тормыш биргәннәр. Әйе, кавышып яши башлаганнар. Әйе, рәхмәт. Син әйтәсең, әти булган дисең, синең әтиң хәзер исән түгелме? Ул исән, ул безнең белән яшәми инде күптән. Алар миңа 16 яшь тулганда алар аерылышканнар. Әмма без аралашабыз, Аллага шөкер. Минем балаларымны да күрә ул. Хәзер шундый заман бит инде, гаджетлар арасында инде. Шулай аралашабыз, видеога да чыгабыз, катлашабыз бер-беребезне. Яхшы, ул аның да барысы да яхшы, ул эшли. Алар бер-берсеннән ничектер аңламаганнармы, белмим. Анысы безнең эше түгел. Без аларды яратабыз. Икесе дә. Һәм сез ничек һәр Казанда, сез бит әниң дә һәр бит. Әйе, ул безнең белән. Ул Анатольевна минем балаларымны карый бит. Безнең балаларыбызны. Соң әле синең балаларың тубанган түгелме соң сез Казанга кайтканда? Юк. Без әле баштан кайтырга. Мин укырга килдем. Укырга, чөнки хыялландым инде шул татар теленә ничектер өйрәнеп, татар телендә җырларга. Күптән, чөнки минем әбием мәрхүм Камилә Сибгат кызы. Ой, аның өендә теге музейда шикелле инде рәтләп матур итеп пластинкалар калын шундый. Дөрес. Дөрес калын шундый яшел төсле Ташкент фабрикасыннан чыгарган пластинкалар бар иде. Фарида Кудашева, Илһам Шакиров бер шундый калын пластинка бар иде. Менә шуны күп итеп безнең җырчылар, шәхесләр аларны тыңлап, менә шул Сарман җырларын, аңа шул Әлфия Авзалованың җырлары тыңлап үстек без. Яратып аның теге иголканың тавышы бар бит инде. Без аны көтеп утырабыз инде. Аннары ризык, әлбәттә, татар ризыгы. Без җомга көне көтәдерик, чөнки анда безнең теге фирменный ризыгы ул теге кул белән биш бармак дигән. Анда да казаклар бик күп. Без шулай бер гаиләдә казаклар, бер гаиләдә татарлар, шуңа бергә барып инде кунакка, я бер гаилә пешерә, икенче теге атнада инде икенче гаилә пешерә, шулай кунакка бара дирек. Бик кызык традиция, ул да хәзер аны ничектер сакланалар дип уйлыйм, дип ышанам. Биш бармак ышырга дип әнигә бик яратам биш бармагын. Анда ничә төрле итләр булса да, сарык ите, ат ите дә, шул сыер ите дә булса, ой, хәтле тәмле. Балачак хатирәсе. Балачак хатирәсе. Шулай да Казанга син укырга кирдең, шуннан күченеп кайтырга булдың. Әйе. Баштан мин килдем. Ой, авыр хәл, авыр шундый минем замана. Мин килдем укырга баштан Ярчалыга. Чөнки анда әти безнең апасы яшәгән. Хәзер ул Мәскәүдә яши. Нәйлә апам. Ул мине чакырды, чөнки анда безнең Чаллыда мәктәпләре бик көчле иде. Әйдә ди, 11-11 классы монда мәктәпне бетерик дип, музыкаль мәктәбедә. Шулай ук мин кирдем музыкаль лицейна, 7нче музыкаль лицей, аларга да кайнар сәлам, чөнки бик көчле лицей. Мин кирдем укырга, валлаһи бик авыр булды миңа. Нишләп? Беренчедән үк татар теленең әдәбияты белмәгәч, без бит шулай сөйләшү генә, аннары анда акценты, ул теге Мишарский акценты да бар, анда бит Мишарстаннан килдем мин. Шуннан музыкаль мәктәбе, авырак инде, көчлерәк укытучылар. Миннән дә кулы дөрес куймайсың дип, менә. Сольфеджионы беләдеңме ул вакытта? Әлбәттә, сольфеджио, музыкальный теория, гармония. Белеп килдеңме син? Килгәндә белдем. Мен белдем инде сольфеджионы гына. Минем тагын бер сыйфатым бар, мин бик игътибарлы инде, табигатьчә. Шуннан мин ул белемнәрне алып, прослушиваниегә килде Мифтах Рахила Хайдаровна, халык артисткасы. Мине тыңлап, балакаем, син монда нишлисең ди, әйдә безгә укырга дип мине чакырды. Ул үзе шундый царский белән. Балам, нәрсә җырлыйсың миңа дип. Хәтле инде матур хатын, зәвыклы иде. Мин әйтәм,
Әллүки. Анар теге ария, опералар falan мен айтам. Әллүки, ярардабы әллүки. Шулай бәріп жырладым. Ул әйтті, әйдә бізге оқырға. Анарсын енді Қазанға барып, мен шул институтына әлігі ол академия болды. Қазан дәулет сәнгәт һәм мәдәният институтына хәзер. Оқырға башладым. 1 ел түздім, чөнки миңа шул сольфеджио, гармония, теория миңа бик кызык түгел иде, җырларга гына. Анар бит ашарга кирәк. Шул теге стипендияның анда 100 сум ялгышмасам иде, повышенный. Һәм безгә теге продовольственный чеклар биргәннәр. Шул чекларны алып, без кызлар белән базарга барып, әйдәгез процентларны ничектер анда алыштырып, шул чекларга инде теге ризыклар алган идек. Кай вакытта шурак ташадык. Бәрәнгә шулай инде, Гадиша. Ябык идек, нормальный, матур булдык. Шулай яшадык инде шул. Беренче курс. Беренче курс инде. Беренче курс һәр вакытта инде җиңел түгел. Аннары эшләргә башладым инде шул безнең Кольцода, хәтерлисезме син теге Татарстан рестораны? Безнең теге концертмейстер Сергей абы без аны Сергей абы әйтте, анда җырчысы кирәк. Кем барыр ди? Мин барам. Күпме түлиләр? Анда 8-дән 9-га кадәр җырларга кирәк. Мин барам. Бардым. Вот көн сайын 1 сәгатьлек шул сәгатьлек концертта түгел ул. Булай гында җырлыйсың да, анда халык ашап утыра. Мин җырлыйм. Ул бит кунакхана бит инде, ул гостиницаның. Татарстан рестораны. Татарча гына җырларга кирәк. Бик әйбәт. Барысы да танылган музыкантлар иде. Алар белән мин җырладым. Вот мәктәп. Чынлап та мәктәп, чөнки 5 минут сайын нәрсәдер үзгәрде. Үзгәрә инде, яңа җыр кирәк, фәлән. Экспромт. Бүтән җирдә экспромт, әмма дә ләкин алар миңа бик яхшы итеп акча түлиләр. Мин бүтән общежитие ашатам. Менә шундый хәл булды. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның атказанган артисты, җырчы Алина Шәрифҗанова. Алинаның бала чагы турында, студент еллары турында сөйләшәбез һәм нәрсәдә туктап калдык. Алина, син курстагы иң бай кыз булгансың инде, шулай бит? Шулай. Икенче курста мин инде квартирада яшадым. Минеке түгел. Съемный. Һәр вакыт хыялландырам шул үз Без бәлки чактан, бала чактан без үз өендә яшәдек. Шуңа күрә мин квартира дигән нәрсә биш яратмыйм. Үз өең генә булсын. Тыным кысыла дигән. Мин һаман инде һава җитми, ничектер инде. То күршене ишетелә, то фалан кемдер ремонт ясый. Бик яратмыйм. Үз өендә инде. Анар бер авылда кичкенә иске йортны алдык инде, Калинина авылы, безнең Биектау районында. Синең әниең инде күченеп килдеме бу вакытта? Юк, юк. Әни әле эшләде инде Ершовта. Ул теге тимер юлы мәсьәләсендә инде шул диспетчер булып эшләде. Һәм ул вакытта братишка минем килдем. Кешем Радик. Мин аны чакырдым, әйдә минем белән бергә банкетларда эшләргә. Мин анда утырасың, монда эш бик күп. Чакырдым мин аны. Урнаштырдым аны институтка. Ул вакытта мин икенче белем алган идем. Ул институт экономики и права дигән институты безнең. Ул минем икенче югары белем. Шуннан әле әйттем мин институттан, сәнгать мәдәният институтыннан киттем дип. Юк әйтмәдең. Киттем, беренче курсына тәмамлап инде киттем. Академический баштан. Икенче курсны укымадың? Юк. Шунда укымадым, эшләргә бардым. Чөнки бик акча кирәк. Ул вакытта мин теге банкетларда йөри башладым. Аннары таныштык без башка артистлар белән, татар эстрада җырчылары белән.
Дилә белән Булат Нигъмәтуллина, Гүзәл Уразова белән, Гөлнара Тимирҗанова, башка артистлар белән, алар улы шәхесләребез белән, Хәмдүнә апалар белән. Ник син татар сәхнәсендә җырламыйсың дип сорасылар. Сорыйлар мине. Син банкетларда гына җырлап йөрәсең. Мин банкетларда гына акча эшлим. Бер көнне Фарид Таишев, аңа рәхмәт, бик зур. Син кайчан безгә киләсең дип, кайчан җыр алып киләсең дип, әйдә булышабыз сиңа, бер җыр кирәк. Ул банкетта Зиләйлә төркеме Ләйсән Махмутова иде. Зиләйлә төркеменең солисткасы. Шарифҗанова, мин сиңа бүләк итәм бер җырны ди. Мин әйтәм, ант итәсеңме? Ант итәм дип. Киләсе көндә миңа шалтырата. Син кайда? Мин әйтәм, вот шунда. Давай, барып кил. Аласың теге кассетада җыр ята. Килдем, ул Ибрагимова яшаган вакытта инде. Килдем, алдым, ул миңа еще пианинода утырып күрсәтте. Шундый матур җыр, брын дип, сине көтәм иркәм. Мин әйтәм, шундый европейчә, матур заманча җыр. Мин әйтәм, син яздыңмы? Әйе ди. Аннан шалтырата, Махмутова, кемгә бирим соң аранжировкага? Бер нәрсә белмим бит. Ул әйтә, әйдә хәт безнең теге филармонияда эшләүче бер дядя Коля Енеев. Аңа бирдем, 5 минут сайын шалтыраттым. Ничек минем аранжировка? Уф, туйды бу кыз ди. Махмутова кем соң ул ди. 3 көн алдан ясады аранжировка. Киләсе көне Айфара төркеменә барып инде аларның студиясында яздырдым тавышны. Һәм Фарид Таишевка җибәрдем җырны. Всё, бер атна. Шуан башланды инде минем татар эстрадасында тормышы. Иҗат тормышы. Аннары җырлар күбиттиреп, авторлар уже миңа җырлар җибәрә башлады. Аларга да зур рәхмәт. Бик күп минем талантлы авторларым хәзер үк дә без иҗат итәбез бергә иҗат итәбез. Җырлар чыгарабыз. Мәсәлән, мин белмидер, миңа Таслима Низами биргән җырларны, бик матур җыр туган көндә, мәсәлән, Таслима апа Әлдермешкә кайтам әле дигән җырның авторы дип мин белмидер. Ул миңа шалтырата, балам, вот күптән иде синең танышасым килә ди. И бер солянкада мин керәм филармонияга, ана шундай матур якта безнең гример, грим бүлмәсе. Диванда ята бер апа, чөнки аның аяклары инде сызлый. Шулай бер аягын шулай сузып ята. Мин әйтәм, сезгә начармы исәмсез дип. Юк, мин булай гына, мин просто иртән килдем. Минем визажистым килмәде. Мин әйтәм, әйдәгез, мин сезгә булышам. Бизәндем аны. Ул әйтә, таныш булык, мин Таслима Низами. Мин әйтәм, шундай хәл булды. Шулай дип Таслима Низами белән таныштыңмы? Шулай таныштык. Әйе. Дуслашабыз хәзер. Безгә кунакка да киләләр. Менә син әйтәсең, кунакларга йөришәбез. Шушы Калининада йорт дисең бит син. Менә шушы йортны сез кайчан алдыгыз соң сез? Әни күченеп килгәчме? Әйе, әни безнең 2007 елда монда килде. Без аны чакырдык Радик белән. Чөнки әкрен итеп акча җыеп дигәндә йортны сатып, без монда Калинина авылында, Биектау районында иски шундый теге агачтан 2000 елда, революционный елда төзелгән йортны алдык. Аннары моны инде яңадан яңа йортны салдык. Аннары саттык, хәзер Биектауда үзендә торабыз. Һәм әниебез безнең белән, аның беренче этажда бар үз бүлмәсе. Ул безнең белән, ул безнең завскладта, поварта, бала караучы әле эшли. Ул бер фирмада эшли. Һаман да аны җибәрмиләр, чөнки ул бик теге җаваплы хатын. Тәртипле. Әйе. Мен менә күченеп килгәндә, димәк, синең әти торып калды, кайтмады монда. Ул тегендә калган, әйдә, Саратовта. Аңлашылды. Менә бу картина, моның бер тарихы бармы? Картина ясату бит гаиләдә ул бит теге еш күренеш түгел. Юбилей, әни безнең юбилейна бүләк. Менә бүгенге көндә син әйтәсең, менә балалар да карый дисең. Синең балаларың ничә? 2. Малай һәм кыз синең. Комплект. Кайчан кияүгә чыктың син ничәнче елда? Мин бик
өз вакытында чыктым дип, соң түгел, кимдир бик сон чыктың сен инде. 33 яшта. Бер инде. Һәр кемнең үз сәгате. Рәхәт вакытта. Ничә 33 яшькә хәтле кирдең? Мин эшләдем, чаптым да, җырладым, егетләр турында инде уйламадым да. Чөнки миңа машина аласы бар иде, җырлар яздырасы бар иде, җыр саласы да. Бүтән шул костюмнар фәлән, ул эш шундый, ул суткада 24 сәгать бит. Вот 24 сәгать җитмәде миңа. Шулай. Чаптым. Гастрольләр дә бик күп иде. Иреңнең исеме ничек әле синең? Айдар. Айдарың. Айдарың белән ничек таныштың син? Айдарым белән бер бөкәдә таныштык, күрештек тә бүтән аерылышмадык. Һәр вакыт бергә. Ул 2011 елда иде. Син бөкедә утырасың. Бөкедә утырам инде, җәй көне, июль, эссе, кызу. Мин яптым инде тәрәзләрен, чөнки теге кондиционер кабыздым. Җырлар өйрәнеп барам инде. Ул наверное бик кызык иде менә. Авыз ачыкта, җырлый анда берәү. Булай да карый. Бип. Ничектер инде. Теге рәттән рәткә инде күчеп, минем алдымнан инде аннары теге тормозга басам идем. Төшки, нәрсә бу? Баштан куркыттым. Аннары туктатып, ул мин сезнең номерыгызны аларга буламы? Телефон номерыгызны мен әйттем. Юк. Ул МВДдә эшләгән. Вакытта мин белмидем. Аннары минем номеримне табып, үземнең номерымны калдырам дип, шундый матур нидә кәгазьдә инде язды. Тәрәзә тыгып куйды миңа. Мин алдым. Бер көн шал теге, булай гына уйлыйсың бит инде барыбер. Кайда ул, ни эшли ул? Аннары бер SMS яздым, мин беренче булдым. Шулай да язсаң бит. Яздым инде, хәлләрегез ничек дип. Бер смайлик та куйдым. 1 минуттан шалтыратты. Сез ди, мин сезне сразу танымам ди. Җырчы дип белмәде ул. Аннары, чөнки мин безмәдем, булай гына инде. Теге хвостик киеп, яшыш кымырам шулай бәйлеп куйдым инде. Горошыклы какой-то күлмәк. Йөридерем. Аннары инде беренче күрешүгә мин, конечно, әзерләнеп килдем. Матур иттереп киендем. Аның как раз ул вакытта дежурство иде. УВДда. Безнең белән таныштык. Күрештек инде. Ул миңа сүз бирде, тагын шалтыратышырбыз, кинога барабыз. Шулай ничектер башланды. Аннары минем гастрольләр башланды. Ул бер гастрольләргә инде буш вакытта булса, любой вакытта булса инде буш вакытта, ул килеп җитәдер. Килеп җитә, шул минем кая барасың әйтем, Әлмәткә. Әйдә алып барам сине. Шулай хисләнеп инде. Ул чынлап та инде минемчә Гашык булган. Язмыш бүләге ул минемчә. Язмышым бүләге. Чөнки ул бик ышанычлы. Күп сүзле түгел. Гаиләне бик ярата, балаларны бик ярата. Аның беренче гаиләдә балада үсә, без аны бик яратабыз Тимурчикны. Яне 14 яшь тулды инде егеткә. Без аны бик яратабыз. Аның беренче хатыны белән Лилия белән без дус. Син белән дус булмый мөмкин түгел. Син бөтен кеше белән уртак телдә басың. Чөнки минем шунда тормыш ничек дип әйтим инде, позициясе шундай да. Шин иман, шин дин ул мәхәббәт. Бүтән дөньяны яратырга тиеш. Кеше. Шулай булырга тиеш. Без сәхнәгә чыгабыз ни өчен? Мәхәббәт бүләк итәргә, халыкка. Матурлык, хис. Дөрес әйтәсең. Бу бит чыннан да тормыш фәлсәфәсе. Һәм менә бу фәлсәфәне әгәр дә бөтен кешеләр дә тыңласа, бер сугышта булмасын. Бер сугышта булмасын. Дөнья ничек матур булыр иде. Җырларың дип әйтә башлады. Минем җырларым да шундай. Бер организаторлар бер көнне шалтырата миңа. Бәгърем, синең җырларың тыңлап, мин теге аудио плейлистны җибәрдем бит инде. Нәрсә белән син акча эшлисең? Әйт миңа. Бер банкетны җырда юк синең. Туган ил, туган җир, туган. Мен әйтәм, ничек? Без бит беренчедән менә җырлар аша без үзебезне тәрбиялибез. Син бит бүгенге көндә шулай ук республика күләмендә һәм безнең Татарстанның йөзен
тәшкил итә торган программаларда, шулай ук делегация составында һәр вакытта чыгыш ясыйсың. Ул бит зур җаваплылык. Бик. Ул сәхнәгә чыктың да татар эстрадасында матур күлмәк белән генә фонограммага әйләнеп кирдең түгел. Түгел. Ягъни ул эшлекле очрашулар булсынмы, президент белән бергә булсынмы, әйбит, яисә дәүләт советы белән булсынмы, бик зур дәүләт күләмендә, Россия күләмендәге чараларда син һәр вакытта чыгыш ясыйсың. Бу чыннан җаваплылык. Менә син менә бу юнәлештә үзең менә ничек уйлыйсың, менә әзерләнгәндә, җырлар сайлаганда? Минем укытучым, устазым минем, Венера Ганиева. Безгә беренче сүзе: сез һәр вакытча да тонуста булырга тиеш. Тонус ул нәрсә? Ул сәламәтлек, ул матурлык, ул җырлар сүзләре, тренировка, репетицияләр. Көн сайын без спортсменнар. Мин үземне спортсмен булып хис итәм, чөнки ул җырлау нәрсә? Тотыш, сулыш дөрес итеп тотарга инде, шул арканы дөрес итеп тотарга инде. Шул кайфен, моңа булай напряжение дип күрсәтмәскә. Шул ук репетиция, тренировкалар. Көн сайын. Шулай. Дөрес Итәсең. Инде бер сүзендә ул тормыш. Шуннан да. Без әкрен генә гаиләңнән тагын иҗатка кирип киттек. Гаиләң турында, балаларың турында сөйләп, ничә яшь алар, кайларда йөриләр, нәрсә шөгыльләнәләр? Алар бик көтелгән балалар, әлбәттә. Алысына инде 9 яшь малайыма, Әмирчик исемле егете безгә. Ул җырларга бик ярата. Аның калын тавышы бер минем Милауша Амировна Таминдарова, ул теге дәүләт хорының җитәкчесе. Ул әйтә: "Алиночка", мин ул әйткән сүзләрне кабатлыйм. "Алиночка, я чувствую, что намечается 100% баритон". Шулай ди миңа. Көлеп инде чыңлап таның тавышы матур. Бер теге курай ала инде. Я битбокс. Үзе биргә бик ярата. Брейк-данска без аны йөртәбез, чөнки аның барыбер инде спортча һәм бию, музыкадан ерак түгел. Кичкенәсем минем Әлмирочка исемле кызым. Аңа 7 яшь, 1нче класс сыйныфта укый. Икесе дә татар группасында укыйлар. Һәм ул фигурный катание белән шөгыльләнә, музыканы да ярата. Без филармониядә бик күп мюзикллар куябыз инде хәзер. Бик күп төрле спектакльләр, бүтән спектакльләргә йөриләр, рәхәтләнеп карыйлар, залда да утыралар. "Аника, әнием молодец" дип кычкыралар, "Афәрин" да кычкыралар. Бүтән әйтәм, миңа гына түгел инде, башка артистларга да кычкырыгыз. Шулай сәхнә артында үскән балалары бәхетлерәк дип уйлыйм. Алар безнең теге шин тормышын күреп үсәләр инде. Кайда булышырга кирәк? Кайбер җиргә инде берәр теге су бирергә кирәк, башка кешегә инде. Ул да ярдәмлек, ул да бердәмлек дә. Эфирдә язмыш тапшыруы, без Алина белән әңгәмәбезне дәвам итәбез. Алина, менә син энекәшемне дә Казанга алып килдең, бүген көндә энекәшең кайда синең? Шулай җырлыймы? Җырлый. Ул бик матур җырлый, аны бик теге төрле площадкаларга чакыралар. Әмма без хәзер дуэты белән җырламыйбыз, чөнки сольный карьера башланды. Радик үзе җырлый. Ничектер күп кеше инде сорый, ни өчен аралашмыйбыз? Сез аралашмыйсыз? Түгел. Юк. Без мин шалтыратканда ул бик җавап бирми. Ничектер. Вакыт узгач, бәлки булыр. Нәрсә сәбәп булды, сез әрләштегезме? Шулай булды инде. Без аның белән бергә бик күп җырлар яздырдык. Мин аңа бик каты булыштым. Һәр вакытта да булышырга тырыштым. Урнаштырдым аны шул укырга институтка урнаштырдым. Бүтән музыкантлар белән, безнең институт дуслары белән таныштым. Аның тормышы турында бер сүз дә әйтә алмыйм хәзер, чөнки без аның белән күрешмибез. Ул
Бізге шалтыратмай. Біз аңа керек мейдір, білмеймін. Мен аны сағынам, әлбетте. Қай вақыт енді бик шалтыратасым келе. Чөнки мен аны білеки шақтан енді яратып үстірдім деп әйтергә була безнең арада. Соң енді оқырға кіртіп, ішке орнаштырып, жетеклеп бергеш, бала кебек қарағансың. Бала кебек енді, біз арада 4 яш кенә булса, мен аны барыбер олырақ, теге үстірдім деп әйтергә була. Biz аны көтәбез һәр вакытта да. Нәрсә сәбәп булды соң? Менә сезне сөйләшмәвегезгә. Без бер-беребезне аңламадык инде. Шул аның хатыны Равилә белән беренчедән ул теге сәнгать мәсьәләсендә мин студияда 5 сәгать утырырга алам. Шул яздырып инде. Ул минем теге азарт, миңа яхшырак кирәк. Ул керә дә китә. Мин андай әйберләрне яратмыйм. Мен студентлардан да, мен хәзер вот институтта укытам, шулай бик мин таләпчән, үзем теге укытучысы буларак, бик таләпчән. Аның теге андай сыйфаты юк. Һаман талашып инде бу студиядан, ярар инде шулай, теге булай да ярый дип. Хәтле инде мин сразу үгез кебек инде. Аңламыйм инде мин, андай подход мин аңламыйм. Чөнки эш ул эш. Мин аны барбер яратам, әни дә ярата. Сез әниң белән дә аралашмыймы? Юк. Ярар синең белән әйдә. Ул минем шундый тормышымда шундый хәл бик миңа да әйтергә бик авыр, чөнки ул әниемә дә шалтыратмый. Туган көне, яңа ел, 8 март көне, әниләр көне. Юк. Без көтәбез әлбәттә. Анда хәзер безнең шундый заман, бүтән җирдә, бүтән дөньяда сугыш бара. Күп кеше сугышка китә. Һәм мин андый кешеләрне аңламыйм. Ул ничек булса да, әни ул берәү генә. Һәм пәйгамбәрнең сәлләһу алейһи ва сәллям әйткән сүзләренә мин дә кушылам. Чөнки кеше бәхете ул әни аяк астында. Ул ничек булса да, бер горурлыкта. Ул ничек булса да, әни, мин сине яратам дип әйтергә, шул шалтыратып әйтергә була бит. Хәт синең белән аралашмасын әйдә. Мин ярарам. Минем балаларны да күрмәделәр алар. Бәхетле булсыннар. Ничә ел инде сезнең менә хәзер шушы? 10 ел аралашкан. 10 ел буена әнинең Юк. шалтыратып хәл белгән юк. Бу синең авырткан бер шир. Бу минем өчен бик менә бу хәл минем өчен бик авыр. Менә шундый чараларда, банкетларда да очрашканыгыз юкмы 10 ел эчендә бер тапкырда? Мин башка җирләрдә эшлим. Алар башка җирләрдә. Юк. Бер Казан эчендә яшәп. Алар да Казандадыр бит. Алар да Казанда, без дә менә 4 километрдан гына Биектауда. Юк, аралашмыйбыз. Мин шалтыраттым берничә тапкыр инде минем бар иде мин. Горурлык нәрсә икән ул? Бастың да шалтыраттым. Булмады. Җавап бирмәде. Тыңламый ул безне. Ишетми. Тыңлый, ишетми. Мин бер телдә сөйләшәм кебек, ул бер телдә. Аллаһ Тәгалә бер юлын күрсәтер әле. Бәлки аның үзенең бер сәбәпләре бардыр инде. Ул һәр кем бит менә бу очрактаймы, алар гаепләп булмый кешене. Һәр кем бит үзен бит дөрес дип саный. Бәхетле генә булсын, аның бәхете ул бәхете дип саный. Бәхетле булсын. Әнибез ул Аллаһка шөкер. Без миңа бүтән җирдә миңа булышырга тырышам. Әнигә нәрсә кирәк? Ул мин барсы аның өчен генә. Әни менә бу ситуациягә ничек карый? Ул да аңламый. Әлбәттә ул да аңламый. Ничек үз туган бала шулай ясый ала. Аны бит мәйтәм бер таринкадан ашаган кешеләр бит. Менә үзең әни булгач, мин дә аңламыйм. Минем улы да бар. Үзеңнең улың булгач, аны күз алдына китерү куркыныч бит. Мин моны предательство дип саныйм. Шулай, язмышларда менә әйтеп бит, Аллаһ Тәгалә
Иң шәп автор, ләкин кешеләр үзләре булышалар. Менә нинди китап булачак, үзләре булышалар. Димәк, бу романның шулай булуында бәлкем үзе шулай телидер. Шулай булмый. Бернәрсә эшләп булмый. Барысы яхшы булыр. Барысы да яхшы булыр, әйе. Мен барыбер мен аңа шалтыраттым, Радик, мен әйтәм. Гафу ит минем. Вот әгәр мин сине рәнҗеттем, берәр теге авыр әйберләрне ясаттым, мин белмидер. Әйе. Ни өчен шулай? Мен әйтәм, син мине зинһар өчен гафу ит. Мин сине яратам. Фалан шундый сүзләр әйттем. Мин барыбер әйттем, мин үземнең теге күңелемне яшис тарттым. Чөнки мин аны әйтергә тиеш идем. Мин бит алырак, акыллырак булырга тиеш. Тем более мин хатын кыз. Аллаһ Тәгалә бер юлын күрсәтер әле. Иншалла шулай дип ышанып калыйк. Әйне менә бүгенге иҗатка килгәндә, бүген нинди планнар белән яшисең? Бәлкем үзеңнең филармониядә бит инде. Соңгы елларда филармониядә инде сез анда нәрсә генә эшләмисез? Ут. Әйе. Кайнап гөрләп яшисез. Мәсәлән, безнең Супермультик дигән программа бар. Концерт программасы. Анда без танылган мультиклардан җырлар җырлыйбыз. Теге Казан Нуры оркестры белән шундый зәвыклы концерт. Яңа елга хәзер әзерлибез. Бик күп яңа мюзикллар, музыкаль спектакльләр бик күп. Шуңан безнең концертлар программаларда көн саен үзгәрә. Зәңгәршәл, 2 көн аншлаг. Шулпан Закирова, Казан шәһәр филармониясының сәнгать җитәкчесе, ул менә шушы хезмәткә алынгач, җан кирде ул шәһәр филармониясына. Нинди генә әсәрләр, нинди генә спектакльләр. Яңа тормыш. Тормыш гөрле. Хәтта вакытлары җитми артистларның барысын да җитешергә, афәрин генә. Шуннан да бик матур тамашалар, аншлаг белән үтә торган. Амин. Инде сез дә килеп карагыз, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Эфирдә язмыш тапшыруы, без Алина белән әңгәмәбезне дәвам итәбез. Алина, Чаллыда укырга килгәч, сиңа Әллүкине җырлап күрсәтергә куштылар дигән. Әйме? Һәм шуны әйткәч, минем уйма килде, ләкин сине бүлдермәдем генә. Шулай да күңелемдә тора сорыйм әле. Әллүки дигәч, тыңлыйсы килә бит. Җырлап күрсәт әле. Бер генә куплет. Ул гади җыр түгел. Ул чын тарих. Менә Габдулла Тукай музейында бик тә урынлы булыр. Менә Габдулла Тукай музейында һәм Әллүки җырында без яңгыратсак, чөнки безнең тапшыруыбыз Шамил йорты дип әйтәбез инде, безнең Габдулла Тукай музейының матур залларының берсендә языла. Һәм инде шушында Әллүки җырын яңгыратсак, миңа калса бик матур булыр. Әйдәгез. Әйдә, җырлап күрсәт әле. Berau jarlay şembezning matur millik Әллүки Бәлүки түз алмадым бардым жырлаушыға дидим кардаш бу күй нинди күй Әллүки
belki cevabını da mila millettaşım bu köy bula dedi elki belki elki belki. Aferin. Aferin. Sen jırlamadın, sen bu jırda yaşadın mı? Yaşadım. Kulğa alınan balağa jırlagan jır. Әллүки бәлүки. Әлли бәли. Шулай бит. Мин Тукай сүзләреннән сакланам. Аңхатлы талантлы, аңхатлы тирән сүзләре. Мәгънәле сүзләре. Шулай. Андый бөек булмаса, ул гасырдан гасырга яшәмәс иде. Татар әдәбиятының мирасын һәм йөзек кашын тәшкил иткән Тукай булмас та иде. Хәзинә булып калсын безнең өчен, милләтебез өчен. Югалтмыйча саклау өчен шушы әллүкиләрне яшь буынга җиткерүдә Алинә кебек җырчылар әлбәттә зур өлеш куялар. Кара нинди матур тавыш, нинди профессиональ дәрәҗәдә башкару. Әйе, белдерәм гафу ит. Менә шуның өчен мин хәзерге вакытта исән-сау, альхамдулилла шөкер, безнең олы шәхесләребез Искандер Биктахиров, Фердинанд Абый Сәләхов, Зөһрә Сәхабиева, Зөһрә Пашарифуллина. Алар белән аралашырга тырышам. Айдар Абый Фәйз Рахманов. Менә һәр әйткән сүзләре, һәр әйткән сүзе мин үземә теге хәзинәгә ничектер инде Туплап барасың. Туплап барам инде, әйе. Саклыйм һәм сакланам. Менә синең сүзләреңдә шуның хәтлек тирән менә мәгънә ята бит. Бу гади генә әйтелгән шундый матур сүзләр түгел. Ни өчен дигәндә, мин җырчылар белән күп аралашам, башкаларны үпкәләтәсем килми, ләкин синдә җырга карата хөрмәт бар. Менә бар җырга карата ипигә караган кебек, җыр минем икмәгем, җыр мине ашата. Ә бар җыр бит ул. Жыр, ул бит Тукай сүзе. Һәм җырга карата мәхәббәт. Һәм менә бу әйберне мин синдә җырга карата мәхәббәт күрәм. Рәхмәт. Шуңа күрә минем репертуарымда Тукайга багышланган җырлар бик күп. Мәсәлән, Эльмир Низамов иҗат иткән Тукай сүзе. Анда шундый матур кушымтада бик матур сүзләр бар. Тукай сүзе, Тукай сүзе, Тукай сүзе кайта илемә. Көн сайын, һәр яз сайын Тукай сүзе кайта ватаныма, илемә һәм Казаныма. Тукай сүзе кайтыр. Җыр ул минем өчен беренче чиратта ул минем өчен сәнгать. Сәнгать. Чөнки ипи түгел. Ипи түгел. Иписез яшәргә була. Шин иҗатсыз юк. Менә бу синең өчен артист булуың турында сөйләсәң, җаның, каның, тәнең белән шин мәгънәсендә артист. Артистсың мәгънәсендә. Рәхмәт. Шулай җырлап яшә. Менә бу ул җырны ипи дип караучылар, ул хыянәтчеләр дә бер караганда дип уйлыйм мин. Чөнки ул сәнгатькә хыянәт бит инде ул, әйбит. Әлбәттә ипидә кирәк, сүздә юк, ул кемдер аның белән тамак туйдыра, балалар үстерә. Әлбәттә мине ул җырчылар шуланмасыннар, ләкин югары сәнгать турында сөйләшкәндә, әлбәттә инде менә бу фанатларча сәнгатькә, җырга гашык булу ул икенче дәрәҗә. Чөнки монда инде тамак кайгысы түгел, ә монда нәкъ менә җырга мәдхия, сәнгатькә мәдхия. Афарин, киләчәктә дә менә шулай җырлап яшә.
Тамашачыларыңны сөйіндіріп яша, һәм шушы җырга карата булган мәхәббәтеңне бер вакытта сүрелдермә, хыянат итмә. Уңышлар сиңа. Амин. Менә сәхнәгә һәр чыгыш сайын мин залга карыйм. Менә анда берничә мең кеше утырса да, мин һәр кешегә карашын тотам. Тотырга тырышам. Чөнки һәр кешегә әйтәсем килә, мин бит сезне ник яратам. Сезгә шын күңелдән бәхет телим. Гади бәхет булса да. Байлык телим. Жан байлыгы телим. Гаилә тынычлыгы телим. Һәм бүгенге көндә бик актуаль минемчә тамашачыларыма мин тынычлык телим. Минем бер җырым бар. Тыныч булсын дөнья. Филүс Хисамуддинов иҗат иткән Реваль Хисмәтуллин көй язган бик матур җыр. Анда бик мәгънәле сүзләр. Тыныч булсын һәр чак аяз күге. Шуңлап та инде безгә хәзер вакытта да, һәр вакытта да тынычлык кирәк. Барыгызны яратам. Елмаеп яшик, җырлап яшик. Һәм тагын күрешергә насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Бик матур теләкләр, чыннан да күңел тынычлыгы да бик кирәк. Күкләрнең аяз булуы да бик кирәк, һәм әлбәттә сәламәтлек дә бик кирәк. Рәхмәт теләкләрең өчен, рәхмәт килгән өчен, рәхмәт булганың өчен. Киләчәктә шулай һәр вакыт юкты кеше булып нур чәчеп яша. Сезгә дә зур рәхмәт, тамашачыларыбыз, бүгенге кичне безнең белән уздырганыгыз өчен. Сәламәт булыгыз, күңелләрегез тыныч булсын, күкләрегез аяз булсын. Алинаның сүзләренә кушылып, мин дә шулай телим әле сезгә, нәкъ бер атнадан күрешергә насыйп булсын безгә. Исән-сау яшәгез.